Егетләр, әйдәгез уйнап алыйк әле. Агыйделкәй киң булса да, кылач җәеп йөзеп чык. Миңа насыйп яр булсаң син, йөзек салдым, йөгереп чык. Йөзек салыш! Кемдә йөзек йөгереп чык? Миндә йөзек. Бу кызга нинди җәза бирәбез? Әйе, нинди? Җырласын! Тәрәзәдән карайсың ла, карап кемне танайсың? Карап күзең талдырганчы, Галия бану сылуым иркәм, ник чакырып алмайсың? Рәхмәт, яхшы булды. Бигрәк матур җырлыйсың. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12. Шул 12 арасында иң моторы минеке. Ку суга буйнау! Үткер икән сүзегез, ялт-йылт итә күзегез. Кыймактан авыз иткәнче бер биек күрсәтегез. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле һәм безнең кызларыбыз. Күрдегезме, кадерле дуслар, безнең кызларыбыз сезгә дә җырга